Аңлағыз, хөрмәтле укытучылар, ошо араларда безнең бөек шәхесебез Мифтахетдин Камалетдин улы Акмулланың был якты дөньяга аваз салуына 190 ел булып китә. Ул һез беләһегездер дип уйлайым. Бәләбәй өйәденең күл илемен улысының Тукханбай авылында Башкорт муллаһы Камалетдин гаиләһендә искестил менән 14 декабрьдә 31 елда 1900 якты дөньяга килгән. Бәләкәйдән ул бик елдан хәрәкәтсән, белемгә ынтылып үскән бала булган. Үзенең туган авылында әлбәттә Мулла Камалетдин уның атаһы мәдрәсәлә белем алган, артаган, был белем менән генә риза булмаенса, күрше авылларда бер 3 авылда бер артлы йөреп мәдрәсәләрдә белем ала. Уның менән дә риза булмаенса, тиздән атаклы Стәрлебаш мәдрәсәсенә китә. Бу мәдрәсә бөтә Рәсәй кимәлендә улай гына түгел, якын көнчыгышта танылу алган мәдрәсә булган. Бу мәдрәсәгә Стәрлебаш мәдрәсәсенә хаттаки гарәп илдәреннән дә килеп белем истәүселәр булган. Буна ошо мәдрәсәләр заманының философ шагыйры, суфи шагыйр булып танылган Шәмсетдин Зәки уның иң яраткан укытучысы булып китә. Шигъри хисле үсмер менән укытучы арасында иҗади бәйләнеш урынлаша. Улар бер-беренә шигырьләрен укып, киң сәхрәгә сыгып, мәдрәсә эчендә шулай шигырьләр укышып, бәхәс, дискуссия корып тору мөмкинлекләре булмаган. Шуңа күрә лә улар яланда, сәхрәлә бер-беренең шигырьләрен укып, бер-беренә улар хакында фикер алыша торган булгандар. Эзләнүчән кеше буларак Мифтахетдин Акмулла тиздән был мәдрәсәне калдырып китә. Һәм заманында билдәлелек алган Троицкий калаһында мәнгәрә тигән кешенең мәдрәсәне барып укырга урынлаша. Был вакытта ошо заманда артабанда бөтә ислам дөньяһында шөһрәт казанасак кеше Зәйнулла Рәсүлевтә укып йөргән булган. Өстәвенә Зәйнулла Рәсүлев югарырак сыйныфта мәдрәсәлә шәкертләргә һабак та биргән. Бына улар арасында аерма зур түгел, улар дуслашып киткән. Ике шәкерт, бер үк вакытта шәкерт, икенче яктан Зәйнулла Рәсүлев Мифтахетдин Акмуллага һабак та бирүче, хәлфә укытучы булып та йөргән. 1857 елда Рәсүлев был мәдрәсәне тамамлай һәм туган ягына мулла указ алып, мулла сифатында учалы ягына кайтып китә. Шәриф туган яктарына, авылына. 1 елдан соң ушу мәдрәсәне Акмулла тамамлай. 1959 елда. Һәм диния назаратына Өфөгә, ягъни
Рәсәй мусулмандарының төп штабы дип әйтик, образлайтак, указ аларга указлы мулла танытма аларга имтихан бирү өчен килә. Бұл 1859 елда була. Указды бұл ала һәм туган авылына туган байга кайта. Менә ошында инде уның тормышында бурылыш булырдай моменттар башланып китә. Әсәһе был вакытка инде вафат булган. Ата йортында уны әллә ни елы каршы алмайдар. Камалетдин мулла указлы мулла танытма алып кайткан улын ниңәлер өнәп бетмәй, үзенең урынына дәгъва иткән кеше һымак хис итә башлай. Өстәвенә юр хүзле, төртмә телле, фәлсәфәи фикерле Акмулла авылда парттар менән һөйләшкән вакытта ошондайрак бер фикерде ысқындыра. Минең атайымдың белеме аяк киемемдең өстендә каплай алырлык түгел дип ысқындыра. Ошо һүздән һуң әлбиттә тирәюендә үзен атаклы мулла дип исәпләгән Камалетдин тагы улына карата кырынрак карай башлай. Кыскаһы, Акмулла ошо мәлдән алып әйтеп үтәйм әле, ул вакыттарда укып йөргән, мәдрәсләрдә белеп алып йөргән шәкерттәр гадәттә генә түгел шулай булган, ата йортында теркәлгән булган, хәзергечә әйтсәк паспорты, прописка дигәндә. Ана шул теркәлүдән бөтенләй төшеп, хәзер инде ул туканбай кешеһе түгел, ата йортын калдырып китеп бара. Артабан инде үзе белеп алган Троицкий яктарына, дусы Зәйнулла Рәсүлов яктарына һәм Казак талаларына, ошо тирәләрдә ул хәзерге Казакстандың Көнбайыш төбәкләрендә һәм башкортлар арасында Нияз, Златоуст, Ушалы, хатта Баймак яктарына, Хайбулла яктарына барып сыгып йөри башлай. Әлеге иҗат, әлеге юрхүдлек, фәлсәфәви фикер тәрәнлеге, җәмгыятьтә яшәп килгән тәртиптәр менән, гаделһезлектәр менән риза булмау аркаһында ул хаким синов вәкилләре менән берлешкә ингеләй, байлар менән берлешкә ингеләй, һөземтәлә ана шулай бер низак вакытында, талаш-тартыш вакытында һез беләһегез дип уйлайым, китаптардан да укыгансыз, мәкалләрдән дә укыгансыздыр дип уйлайым. Уның хакында был халат хезмәтеннән касып йөргән истәк, ягъни башкорт дигән ялу менән мөрәҗәгать итәләр һәм тиздән Акмулланы ысынлап та касып йөргән бер башкорт хезмәттән ул вакыттарда әле беләһегездер, башкортлар хәрби сословиягә караган кешеләр, кантонлык системасына караган кешеләр булган һәм уны кулга алалар. Кулга алалар да тикшерүләр бик кирәк була. Ята бирә төрмәлә урыным зиндан дигән әсәре үзенең достарына, иштәренә мөрәҗәгать итеп язган мәктүб, стихотворное обращение, шигъри хат формасында язган әсәре шул аркылы барлыкка килә. Бұл социаль hükmetkili, siyasi hükmetkili әсәр. Онда теге кешеләрнең гаделһезлек, социаль гаделһезлек,
Ямгыяттагы тигезсезлектер турасында фикер йөрткәндә, бұл әсәрендә Акмулла барыбер ана шул мәгърифәтсезлек карашы позицияның ары китә алмай. Ямгыяттагы тигезсезлектердің, гадәтсезлектердің төп сәбәпләрен аңлату югарылыгына күтәрелә алмай. Бөтәһендә кешеләрнең әхлак йөзенә, эчке дөньяның аклыгына, паклыгына, кешеләрнең белем кимәленә, гылым истәп, югары фикерле шәхес булып формалашу кимәленә күтәрелә алмауына, тиешле һөнәрләр үзләштерә алмауына кайтарыла калдыра. Шулай итеп, серле куласа барлыкка килә. Бер яктан Акмулла тормыштагы yetешсезлекләрне, гаделсезлекләрне, тигезсезлекләрне күрә, әсәрләрендә шуны сагау итеп яктырта. Әмма икенче яктан ушы yetешсезлекләрнең төп сәбәпләрен социаль-икътисади курылыш, иҗтимагый мөнәсәбәтләрнең нинди булуын аңлатмаенса, ул югарлыкка күтәрелмәенсә, кешеләрнең мораль йөзенә, эчке дөньясына, уларның нинди инсан булуларына кайтарыла калдыра. Кеше ошондай авыр шартларда яшәй, шул авыр шартларда яшәүнең төп сәбәбе кешеләрнең үзләрендә булып чыга. Бuna ошонда Акмулланың иҗаты турасында сүз алып барганда ентекләп төшеп китмәстән мин шуны әйтеп үтәем. Әлбәттә, Акмулла кебек бөек иҗатчылар бер көндә генә, бер мәлдә генә якты дөньяга тумай. Уның ниндәйдер бөреләре, тамырлары була. Башкорт мөхитендә лә бындай тамырлар 19-нчы буаттың 40-нчы, 60-нчы, 70-нчы елларында ук бөреләнә формалаша башлаган Мирсалих Биксурин, Салихян Кукляшев, Мартиньян Иванов күп кешеләрнең иҗади эзләнүләре аркасында улар да халыкты был авыр тормышта алып чыгуның юлын белемдә күрәләр. Прогресстың, халыктың алга китүенең төп сыганагын белемдә, гыйлемдә күрәләр ушы позициянан. Ләкин уларның эзләнүләрендә әле мәгърифәтчелектең аерым аспектлары гына сагылыш таба. Бына Акмулланың бөеклеге шунда. Ул һәр хәлдә минең буга инануымса, мин күп кенә хезмәтләр язганмын был хакта әйтәйек. Бына күрәтә башлаган улар күп. Баллар, бәлки укытучылар да игътибар итә төшер. Бына был китаптарда Акмулланың иҗатына кагылышлы русча сыккан китап була, поэтическое эхо прошлого, китап нәшрияты 4-нче елда сыккан, яктыртылган. Бында Акмулла шигъриятының жанр табигаты, стиль табигатына кагылышлы моменттар. Бына башкирская поэзия 19-го, начало 20 века, 11-нче елда сыккан китап гыйлем нәшриятында. Бында Акмулла шигъриятының идея художественный табигаты, жанр стиль табигатына нык кына игътибар ителгән, зур урын бирелгән. Инде 19-нчы буат башкорт әдәбияты дигән вуз дәреслеге. Бұл 10-нчы елда китап нәшриятында сыккан, Акмуллага айрым бүлек бүленгән. Артабанда киткәндә тагыла күрһәтеп үтәйем. Бин булай кылган киләчәктә Акмулла иҗаты менән кызыксынучы балалар да булыр. Укытучылар гына түгел,
ғилім істерге, білім yolunda, фән yolunda немелер эшләргә теләүчеләр булар. Шуның өчен дә мин буларны әйтәм. Бuna тагыла bir kitabım «Культура Башкортостана и башкирская литература 19 начало 20 века». Buna бұл 6 елда сыққан kitap нәшриятында. Я булмаһа тагыла «Культура Башкортостана». Bunda әдәбияттан бирәк. Бұл инде культура Башкортостанда bir башкорт халкының гына түгел, Башкортостандагы халыктарның культураһы. Hem buna bu kitapta Kultura Bашкортостана 19 начало 20 века деген бұл kitabımda indi бұл kitap 17 yılda çıkkan. Бұл kitapta men dünyavi tendensiyalarda mağrifetlerin dünyavi aspektlerini gana qarab kalmayım. Dindile halklarının medeniyetin bildelewsi zor faktör buluğun kızık üstüne alıp hatta ayrım bölük alınıp koygan bu. Dinge karata ol gilim dünyada subkultura deb atala. Buna oşu nemege min ihtibar etkenmin. Elbette 19 yılda sıkkan kitabım, bu zor tirajman sıkkan kitap, Башкорт мәгърифәтчелек әдәбияты дигән китап, шулай ук китап нәшриятында сыккан зур күләмле һәм зур тиражлы китап. Монда зур гына бүлек Мифтахиддин Акмулланың иҗадына арнала һәм ада килеп махсус рәвештә ада шул эзләнүләрнең бер йемеше рәвешендә система халынган китабым ул да булһа Акмулланың шигъри яйгыра. Поэтическая радуга Акмуллы. Бұл китаптың bir бәләкәйрәк нескәлеге бар. Ул 2 телдә, башкорт һәм рус телләрендә сыгарылган, дәүләт телендә сыгарылган 2 дәүләт телендә. Шуның менән уның өстенлеге теләгән бер кеше руссала укыяла һәм башкортча укыяла. Русса инде безнең Башкортстанда гына түгел, Рәсәй масштабында һәм унан ситтәлә теләгән бер кеше Акмулла иҗаты турында мәгълүмат ала. Бuna ошондай немелер. Акмулла иҗаты турында мин сүз алып барганда, әлеп әйтә биреп куйдым да. Уның бөеклеге шунда. Үземнең фикерем, күзәтүләрем нигезендә ошо китапларда әйткәндән соң ул башкорт мәдәнияте һәм әдәбияты дөньяһында мәгърифәтчелек идеяларын билдәле бер системага халган, шуны идеологик күренешкә бер платформага әйләндерүгә өлгәшкән шагыйрь сәсәндәребезнең бере. Ул бер үзе түгел, уның ардакташтары Мөхәммәд Сәлим Әмитбаев, Ризаэддин Фахриддинов өсүһелә 19 буаттың һуңгы сирегендә мәгърифәтчелек хәрәкәтенең йондызлары, мәгърифәтчелекте идея художестволык күренеш, мәгърифәтчелек эстетик күренеш, мәгърифәтчелекте этик күренеш, мәгърифәтчелекте философик күренеш буларак раслауга зур көч өлеш индергән шәхестәр. Шуларның арасында авангардта юл ярып баручыларның бере Мифтахиддин Акмулла. Уның иҗатында мәгърифәтчелектең бөтә мотивларла сагылышта дип әйтеп була. Аң белемгә индәү, әхлаки сафлыкка, мораль кешенең eski dünyanın ağartığı, ahlaki saflıkka öndəu, filosofik qarаш tərbiyələu, asın barlıqqa dünyaga, filosofik motivlar, sotsial motivlar deyil, gadillik üçün küreşu, tigidlik üçün küreşu, әмма уларның асылын турасында мен әйттем инде, кызганычка каршы уларны ул субъектив күренештәге факторларга кайтарып калдыра. Buna şundan soң әлбәттә ул тагыла bir моментка игътибар итә, кәсеп һөнәргә ия булу.
яңы талаптар шарттарында кәсіп һөнәргә ия булу. Бына шулар җәмгыятьнең прогрессын тәэмин итеп булмаясак, элекке иске канундар менән генә, катып калган фикер менән генә, ысхалатик уку тәртипләре менән генә прогресска өлгәшеп булмаясак, айрым кешеләр бәхетле итеп булмаясак, җәмгыятьтә айрым кеше бәхетле икән, җәмгыять үзе бәхетле икән, айрым кешеләр бәхетсез, бына җәмгыятьнең дә прогрессын алга китешен тәэмин итеп булмаясак дигән карашты алга һөрә. Бына бөтә матиттар мәгърифәтлеккә хас булган һәм ада килеп тагы бер моментка игътибар итмәй булмай. Башкорт мәгърифәтчелеге гомумән көнсыгыш дөньяһында барлыкка егән мәгърифәтчелектә дин шулай ук игътибар үзәгендә. Динде халыктың әхлагын камиллаштыру, тәрбияләү, иманлы итүдең төп сыганактарының бере итеп карау Акмуллалала, Өметбаевтала, Фәхриддиновтала нык сагылыш таба. Дибре ошы ул гомумән көнчыгыс мәгърифәтчелеге өчен характерлы хадат, айырмалы рәвештә, әгәр дә көнбайышта мәгърифәтчеләр динде катгый рәвештә кире кага башлалар. Шуннан ада килеп сыккандыр инде Ленинның әйткәннәре, религия, дин, опиум народы, халыктың опиумы дигән фикернең ныклап таралуы, ул көнбайыштан ук килә. Ада шулык принципларны кабул итләр, динде инкар итү принципларын кабул итләр, бар дөньяви юнәлешкә ориентация тотуды кабул итләр. Рус әдәбиятында, рус мәдәнияте, иҗтимагый дөньяһында, бына башкорт дөньяһында, татар дөньяһында, казак дөньяһында, Үзбәкстан, ул яктардагы регионнарда инде динде әлбиттә уның ыңгай моментларын халыкты тәрбияләргә, әхлаклы булышлык итердәй, уның дөньяга карашын үстерүгә тормоз яһамаган яктарын, уның хатта биологик яктан инсан буларак, уның бара караганда давалау, инсаф, саф табигатьле, саф тәнле булуына тиклем, улар бит тырнак алуларга тиклем, әгәр дә мәгәр игътибар иткән булһагыз, намаз укыган вакытларда бер һәр вакыт кулларда терһәктәргә тиклем юузар, кулактарда тазартып куюзар, һәр вакыт тырнактарны сәскәргә алып йөрүзәр. Булар гигиена. Һәр вакыт намаз укыган вакыттала мотлак авызда саякатып куюзар. Бына диндең хатта ушы тышты гына күзгә бәрелеп торган яктарын гына алган да, бына бу моментларда инкар итеп булмый инде. Медицина, гигиена хатта фәнни күзлегеннән караганда ла ошындай моментлары бар. Ошыларды файдаланырга, фатализмга итермәгән, консерватизмга итермәгән, ошындай схоластика итермәгән яктарын кабул итеп, киресенчә үстерү идеясын алга һөргән шәхесләрнең берсе. Юккана заманында әле ул вакытта бәләкәй генә булган мөҗәвир, зур шәхес булып китәсәк, мөҗәвир танылган дин дөньясында мөҗәвир хәзрәт булып танылып китәсәк, кешенең хидемләп шул бала менән дә аралашмаган Акмулла заманында. Бына бу моментларга игътибар итәргә кирәктер. Акмулланың шигъриятендә тәнкыйть рухы көчле. Юкка түгел, чөнки тәнкыйтьләмәй, сатирик пафос белән хугармай иҗадында был җәмгыятьтә барлыкка килгән төрле шиштәрне хәзергә сәйттәк операцияһы давалауы авыр.
Buna Akmulla şuğa нык ihtibar ete. Şuğa onun eserlerinde satirik pafız zor orun ala. Zor orun ala. Ama mahsus rəvişdə onun iradında satirik janrlar sistemahına qaragan əsərlərdə ısratı mümkün түгел. Ул негізді ayırım kişilərə, şəxslərə ümid bağlay məğrifətlilik pozisiyasının. Ona oşunday ayırım şəxslər халыктың көн тормышын, яшәешен үзгәртүгә булышлык итә алырлар дип өмет итә. Шуга уларга шигъри хаттар, мәктүбләр белән еш мөрәҗәгать итә. Бер булһа, шуннан һуң инде халыктың үзенә туранан-тура мөрәҗәгать итү алымын киң куллана. Ягъни хитап жанрын. Ул вакыттарда мәктүб хитап дигән жанрларның атамаларына кына яшәп килгән, бүген без әлләне игътибар итеп бармакта, ысынлап та. Уның һуңгы яңгыраштарын дип әйтү дөрес үк булмас. Әйтәйек, Шәйхзада Бабиштың хитабы, көйле хитап. Я булмаса Сафуан Яхшылыктың хитаптары. Я булмаса башка шагыйрьләрнең 20-нче буат башындала. Бана шу жанрларны, мәктүб һәм хитап жанрларын башкорт язма поэзия шигъриятына дөньяһында ныклап ныгытып җибәрүдә Мифтахиддин Акмулланың роле гаять зур. Башкортларым уку кирәк дигән генә әсәре үзе ни тора. Бұл инде сагыу өлгеһе 19-нчы буатта гына тулыгы мөмкин. Бұл жанрның үсеш тарихында, бөтә төрки дөньяһында, төрки мәдәнияте, әдәбияты дөньяһында иң сагыу хитап жанрының бер өлгеһе булып тора. Акмулланың ижады турасында әллә күпме йөзеп йөрүләп була, һәм һөйләде алыр инем. Bir gene momентка игътибар итәм. Ул шагыйрь сәсән. Үзенең ирадында халкыбызның сәсәнлек традициялары, язма поэзия традициялары менән шул тиклем оста синтезлаган. Уның ирадында кубайыр жанрына хас, ярау жанрына хас, әтә өлгеләрдә етерлек. Уның ирадында урбагы классик әсәрдә өлгеләрләр. Мәснәви күп жанр өлгеләреле осрай. Булар язма поэзия. Инде кубайырга килгәндә авыз тел әдәбияты, фольклор жанрына караган әсәрләр, фәлсәфә, искиткеч көсле Мифтахиддин Акмулла. Уның тулы бер циклы бар. Хатта ошо темага арналган әсәрләр. Көн, төн, яз, тупрак, ут күк әсәрләрен генә алып караганда, кешеләр бит без якты дөньяга тукрап киләбез дә, тукрап китәбез. Кеше гомере каш менән күз араһы бит. Ошо аралыкта әзәмсә яшәргә, үзеңнең зиһенеңдә, күңел дөньяңда сафларга, иман, шөкер, гыйлем дип яшәй белергә булганы менән генә түгел. Һәм белем истәп алга барга ынтылырга кирәк. Һөнәр үзләштереп алга барга кирәк. Кымыз эсеп кенә, дөягә атланып кына, я булма тирмә корып кына ултырып, кымыз эсеп кикерәйеп кенә ултырып алга барып булмай. Һөнәр үзләштерергә кирәк дип бер туктаусыз мөрәҗәгать итә халкына ул укырга. Иманыңды югыйха, нәмә килеп чыга. Bir bilim alığına bütün buldurmaya әле. Ey dariga, es ağarhın, yuğiha bir neme bilmez, girmez kor bilim. Es ağarmaha, kişinin көңіл dünya saf bulmaha, insanlı, gumanlı, kişilikli bulmaha,
әйдә миңа тимәгәй үс буз бетмәй микән? Шулай итеп, әлбәттә әйткәнемсә, Акмулла турасында әллә күпме һөйләргә мөмкин. Мин шуны әйтәм. Әгәр дә кешенең был яклы дөньядан киткәндән һуң 50 елдан һуң да телгә алып һөйләйләр икән, был кеше был фаны дөньяла ниндәйдер эз калдыра алды. Әгәр дә инде кеше турасында 100 елдан һуң да телгә алып һөйләйләр икән, уның эшләгән эшләре тимәк тарихта калды, мәңгелеккә дигәнде аңлата. Акмуллабыз быел 190 ел тууына, ижадына кәмендә 170ләп, ныклап тотынуына 170ләп кәмендә ел ушынан гына алып караганда ла, без кирһенчә уның ижадына ныгырак игътибар итә барабыз. Был парадоксмакмы? Әйе, шулай һымак. Демәк, таланттың гәүһәрләрен төрле яклап асыл, төрле яклап эшкәртү юнәлешендә эзләнүдә алып барырга кирәк тә кирәк. Югыйһә, бер хүз артында кайһы бердә без нимә ятканын асыклап та бетә алмаганбызлар. Берәү бер төрле мәгънә алып асыклар, киләчәктә икенче төрле мәгънә алып асыклар. Акмулла күк шәхестәр, ул тарихты тудырусы шәхестәр. Bir büyük İngiliz tarihçisine aytgan bir fikri var. Kişilik tarihi aslında büyük şəxslərin işləgən işləri tarihindən ibarət ol. Aslında da şolay öyləyikdə. Biz hiləyibizkən, salavatımızla hiləyib. Biz milyon kişi halıqda en elik ana şu şəxslərdən sığıb fikir yürütü alabız. Buna şunday büyük şəxslərimizin biri Akmullah. Akmullah ol bir Başkurt halkının atığı böyükündə. Ol indi xəzər rus dilinə tərcümə etken, onun icadı menen bütün Rəsəy, bütün dünya xəzər tanışa ala, hoplana ala. Ol büyük şəxs Ural Batır tradisiyaların udunun icadında matur etib, felsefe yukarılıkta, Ural Batır eposundaki yukarılıkta, hatta onan da kengerek yanı zaman talaptaran yaraşlı etip көтәрә алган büyük icatçı, şair, sesen, filosof, pedagog ol.